Ахматжанова. Рахмат. Һәм игътибар, хәзер исә җәмәгать программада күрелмәгән вакыйга. Biz Tatar Music Awards премиясенең махсус бүләге белән бүләкләячәкбез. Технология килеп Бик матур әйттең. Һәм инде бу бүләкне тапшырыр өчен мин сәхнәгә Гөлназ Сафарованы чакырам. Гөлназ, менә, әйдә үзең бүләкне итерсең әле. Әйтергә кирәк, бу кеше ремиксларга башлангыч куйды. Ни өчен дигәндә, татар ремикслары нәкъ аннан башланып китте. Димәк, татар ремикслары атасы дип атарга да мөмкин әлеге кешене. Мәскәүдән махсус кунак Диджей Радик! Радик, без сине тәбриклибез. Алга таба да үзеңнең музыкаларыңны яз. Һәм безне сөендер әлбәттә. Диджей Радик, алкышлар! Зур рәхмәт, дуслар! Сәлам Казан! Минем җырларым сезнең өчен. Киттек! Shoot,